Сибғат Хаким егетләре Казан артынан. Сүз башланып китә бу шарада, сагынып язган сәлам хатыннан. Моңлы җырчы узган урманнардан, безнең мәшһүр Казан артыннан. Берсе аның сәгъди күршесеннән, ишегедән ишрый күәмнән, күтәрелгән халык зур сугышка, ерак авылларга түбәннән. Кузгалар җыйган буыннардан, мәктәпләргә йөргән юллардан, елап кайткан урыннардан, тальяннарга сеңгән моңнардан. Әкиятләрдән, безнең мәхәббәтнең уйлап изе калган җирләрдән, бабайлардан килгән нигезләрдән, җырлап туйлар иткән иләрдән. Туган җирдән безне кем айырыр? Туган ил һәм туган тел өчен гомерләрне хәтта кызганмадык, дошманнарның бик күп төрлесен. Мәскәү читендәге сугышларда, Белград һәм Харьков янында, дала фронтында, илнең тирән елгаларын чиккән чагында онытылмаслык итеп кыйнадык без, егетләре Казан артының. Кер төшмәсен барыр юлларыңа, намусыңа татар халкының.